Қышның соңғы ойы ишік шақыды. Көз ашқысыз бураннары, қотлы-қотлы қар үйімнері білән үзенчәлекле болған февраль ойына аяк бастық. Шулайда яз билгеләре дә сизелә. Кояш инде югарыдан елмайыбрак карый. Аның нурларында кар өсте әллә нинди асыл ташларга охшап бәллүрдәй ялтырый. Бар җир сихри матурлыкка күмелгән. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруы. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Хәерле сәгатьтә хатлар укуны башлыйбыз. Олы хөрмәткә, зур ихтирамга лаек кешебез, газиз әниебез Нәҗибә Гыйлметдин кызы Гомәровага 80 яшь. Әниебез, сиңа бәхетле, хәсрәтсез озын гомер, күңел тынычлыгы, саулык телибез. Әтиебез белән төзегән тормыш күгегезне бер кайчанда кара болытлар капламасын. Борчулар, авырулар сезнең бусагадан атламасын. Балаларыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Тормыш сынауларына бирешмәскә өйрәттең һәм булыштың. Әле ярый син бар яныбызда. Шын күңелдән шуны телибез. Хәсрәт китермәсен балалар, исәнлектән Ходай айырмасын. Пар канатларыгыз бер үк кайрылмасын. Әниебез, сиңа олы рәхмәтебезне белдереп, синең алда баш иеп балаларың, оныкларың, оныкчыкларың. Безнең теләкләребезгә 59 ел буе синең янәшәңдә иңне иңгә куеп яшәгән әтиебез дә кушыла. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөл көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Тормышта гөл ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең. Иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Шол чәчләрең, маңгай сырларың күбәйсә дә еллар үтүгә. Безнең өчен мәңге яшь синәнкәй, картаюны белмә гомергә. Хөрмәтле Нәҗибә Гыйлметдин кызына бу изге матур кытлаулар барып ирешер дип ышанабыз. Илнас Бах башкаруында «Әниемне кадерләп» дигән җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый. Хәерле кич, Казан! Ай, рәхмәт! Бер меңнән җиргә, Аллага шөкер. Кышылар кебек очып кайттым, әлергә хәлләреңне. Әнкәй бәгърем, син борчылма, онытма шәкатеңне. Шәйләре йөрәгем әле, әнкәемне кадерләп, балачакны искә алып, хатирәләрне сөйләп. Шәйләре йөрәгем әле, әнкәемне кадерләп, балачакны искә алып, хатирәләрне сөйләп. Матур күлмәгеңне киеп, ефәк яулыгыңны бәйләп, утыр әле яннарыма, алыкшы икәү шәйләп. Шәйләре йөрәгем әле, әнкәемне кадерләп, балачакны искә алып, хатирәләрне сөйләп. Әштән авыз итсин, сыйлыйсым сине килә. Сине күреп бер сөйләшсәң, дөньям ямгә күмелә. Шәйләре йөрәгем әле, әнкәемне кадерләп, балачакны искә алып, хатирәләрне сөйләп. Хатирәләрне
Эбиволь милли киемнәр һәм аксессуарлар җитештерү оешмасы эксклюзив тегелешле татарча милли хатын-кыз костюмнары, ирләр камзуллары, чапаннар, баш киемнәре, төрле бизәнү әйберләре җитештерә. 25 ел эшләү дәврендә Эбиволь мастерларының декоратив гамәли сәнгать бизәкләре белән ясалган 7000-нән артык үз архивлары тупланган. Эбиволь костюмнары Европада, Америкада, БДБ илләре һәм Рәсәй шәһәрләре музейларында, шәхси коллекцияләрдә саклана. Эбивольнең максаты милли мөхитне саклап, дөньяга танытып, киләчәк буыннарга тапшыру. Сөекле әбиләрен олуг юбилее белән тәбрикләп язганнар чираттагы хатыбызда. Балык бистәсе районы Зәңгәркүл авылында туып үскән кадерле әбиебез Газина Шәкүрә Нури кызына 1 февральдә 90 яшь тулды. Әбиебез бабай белән 52 ел бергә гомер иттеләр. 2003 елны бабай якты дөньядан китте. Бергә яшәп 6 бала үстерделәр. Бүгенге көндә әбиебезнең 11 оныгы, 19 оныкчыгы, хәтта ул оныкчыкларның да 3 балалары бар. Әбиебез, сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Шол чәчләрең бигрәк күркәм, күзләреңдә горур, сабырлык, ягымлы сүз, тыйнак акыл, барысы да үрнәк алырлык. Сөеклебез, безнең өчен изгенең изгесе син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Гомер юлың озын-озак булсын, тигез тормыш аны бизәсен. Гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Изге теләкләр белән Илгиз, Фәнис, Рәис, Гүзәл, Ләйсән, Наил, Венера, Рәмзия, Гөлгенә. Хөрмәтле Шәкүрә Нури кызы, саулык, сәламәтлек сезгә, үткен, ачык зиһен бирсен Аллаһы Тәгалә. Мәйдан телеканалында хәзер яңгыраячак җыр сезгә бүләк булып ирешсен. Шалтаяк бүгінгіне бір мәлді, болықлар қапласа кенмәттен, Құяшым сүнді дейп борчыныма, сызмада синаны ерәктен. Болықлы күнлерін кетірген, әрінулер елақта қалашық. Құяшың тағында, тағында, яқтырақ янашақ, янашақ. Болықлы күнлерін кетірген, әрінулер елақта қалашық. Құяшың тағында, тағында, яқтырақ янашақ, янашақ. Yaşauның мәғнәсі қалмады, үмітім үзілді демәсін, шатлықлар ұратты бұзады, бір қайшан ұлтанмақ кеймәсін. Болықлы күнлерін кетірген, әрнулер юрақта қалашақ. Құяшың тағында, тағында, яқтырақ янашақ, янашақ. Бәхетләр бір кетіп тұрса да, Ирауыл әйләніп яңадан, Сөюгә һәйкәлләр қуюшы, Саф исләр жыр булып яңара. Болықлы күннәрен кетірген, әрнуләр ерақта
yanacak. Koyaşın tağında yaktırak yanaşak. Bulutlu günlerin gidirgen erinler yürekte dolaşak. Koyaşın tağında yaktırak yanaşak. Koyaşın tağında yaktırak yanaşak. Шираттагы күркәм кытлауны иясенә җиткерергә ашыгыйк. 3 февраль көнне иң якын кешебезнең Гайнетдинова Налия Гомәр кызының 50 яшьлек юбилее узды. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән матур юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер телибез. Балаларыңның, оныкчыгыңның шатлыкларына сөенеп яшәргә язсын. Син бит безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Узак яшә, мәңге картайма, иң кадерле якын кешебез. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомергә. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күгең, без калабыз шушы теләктә. Тормыш күгең кайгыларсыз аяз булсын, һәр иртәдә сине бәхет көтеп торсын. Һәр туар көн муллык, шатлык бүләк итсен, гомер юлың еракларга дәвам итсен. Иң изге теләкләр белән әниең, тормыш иптәшең Илһам, Ринат, Жизни белән Гүзәлия апаң, Сережа белән Сиринә гаиләсе, Фәнис белән Гөлфинә гаиләсе, Фирдания апаң, Зөлфәт белән Әлфия гаиләсе, балаларың һәм оныкчыгың Сабина. Налия Гомәр кызын чын күңелдән без дә котлыйбыз. Хәерле гомерләр насип булсын сезгә. Мәйдан телеканалында әлеге җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый. Күрешүләр, очрашулар, күңелле шитендә Җыелдык инең түрендә, елның матур кичендә. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Җыелышкан туганнарың, бәйрәмең күркәм икән. Чын йөрәктән изге итеп, теләкләр теләп үтәм. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең.
Койгы кырмасын, гөрлеп турсын үй түрің. Шаулабысын шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Туғаным, юртым, койгы кырмасын, гөрлеп турсын үй түрің. Шаулабысын шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Шаулабысын шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Ұзын бұсын ғымырың. Шаулабысын шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Мәхәббәт белән тулы тагын бер матур ихлас хат килеп иреште безгә. 31 гыйнварда безнең иң кадерле кешеләребез, әниебез Нурания Мөбарәк кызы һәм әтиебез Харис Нотфулла улы Нуриевларның кавышканнарына 64 ел булды. Әти-әниебезнең яшьлек еллары Әлки районы Баллыкүл авылында үтә. Тату гаиләнең мәхәббәт җимешләре булып без 4 кыз дөньяга киләбез. Алар дүртебезгә дә яхшы тәрбия һәм белем биреп, зур тормышка аяк бастырдылар. Бүгенге көндә әти-әниебез Лаеш районы Нарманка совхозында гомер кичерә. Безнең кадерлеләребез, сезне 64 ел бергә гомер итүегез белән ихластан котлыйбыз. Без сезнең алдыгызда баш иябез. Киләчәктә дә тормышыбызның яме булып, йортыбызның учагын сүндермичә, безгә терәк таяныч булып, тазалыкта, саулыкта икегез тигез пар канатлы булып яшәргә язсын. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй, әнкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Безне кеше итү өчен китте бөтен көчегез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Сезне яратып, хөрмәт итеп, кызларыгыз, кияүләрегез һәм онык-оныкчыкларыгыз диелгән әлеге матур тәбрикләүдә. Шушы мизгелдә якыннарыгыз сезнең хөрмәткә сайлаган җырны тыңларга тәкъдим итәбез. Тормыш киені тәләрендә әти-әни бар шилек. Тормыш алып барганнарда, баламы дейіп янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Кошлардай сайрашып үстек, гомер киені тәгізедә. Шайпалмады бар шилекләр, бер үк юлдан бер адымнан атлауга икегезедә. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти.
İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının, birisini Xudoy jellemey. İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının, birisini Xudoy jellemey. Tügülmesini porşilekleri tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta kibik biz jılıp bulmaz. Müldüreme şilekleri elip var yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının, birisini Xudoy jellemey. İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının, birisini Xudoy jellemey. Birisini Xudoy jellemey. Birisini Xudoy jellemey. Müldüreme şilekleri elip var yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. Ho, Zülfiye. Yes, qo'ying kelib chiqding sen. Mine şıraklı rəvişdə özümüzün aşıqdan aşıq tapşırığına da motor şuşunday çürü orunlar izləb yürüydük. Сиңа тап булдык. Менә бит. Менә тапшыруыбызны төшергән вакытта редакциябызга тагын бер хат килеп иреште. Шуның белән танышып утыра идек. Шундый бәхетле кеше син ул бит. Һәр хатта күпме күңел җылысы ята кырда син аны. Безнең шул тамашачыларыбызның сөенечле йөзләрен, матур сүзләрен ишетү безгә шундый бәхет. Мин үзем Зөлфиямы җәй көне тугангамы, кыш көне туган кешеләрнең җылылыкларын, шатлыкларын аңлап бетермим. Кыш көне туган кешеләр нинди була ул? Алар шундый ныклы сәламәтлек буладыр инде аларның кырышта нык сәламәтлек. Мин үзем алтын көз кызы. Көз кешеләре алар шундый иҗади буладыр инде. Шундый шагыйрьләр туадыр ул көз көне дип уйлыйм мин. Эш сөючән булалардыр дип уйлыйм. Менә усында шигем юк. Юк, чынлап та, чөнки карап утырам, кыш көне туган кешеләрне дә шундый җылы иттереп калыйсың, хәтта безнең үзебезнең дә хезмәттәшләребезгә, дусларыбызга синең аша котлаулар яудырасыбыз килә. Түгәрәк бәхет, яшәсен түгәрәк бәхет һәм шушы котлаулар. Чөнки Сибир сәламәтлекләре теләргәме кешегә белмәссең, кыш салкын, син шуның хәтле матур җылылык тапшырасың. Рәхмәт, Ясин Ильяс. Безнең Мәйдан телеканалында гомумән бөтен тапшыруларда яшәсен, гөрләсен. Синең дә тирән мәгънәле, ачыктан ачык сөйләшүләреңне бик яратабыз. Гаиләбез белән карыйбыз. Безнең тамашачыларыбыз да синең фәлсәфи сорауларыңны бик яраталардыр дип уйлыйм. Шулай булсын инде, Зөлфия, эшлибез икән яратсыннар безне. Менә шундый шата дип соңгы котлауга килеп эләгүем. Рәхмәт, чәй белән сыйлан әле. Рәхмәт инде, әйдә чәйләр эчеп тәмле генә. Редакциябызга тагын бер бик җылы һәм мәгънәле хат килеп иреште. Әлеге хат Гайнуллин Салих Рәхимовичтан. Кадерлебез Гайнуллина Луиза Салиховнаны юбилее белән котлыйбыз. Шушы искиткеч матур көнеңдә без сиңа бәхет, шатлык, нык сәламәтлек һәм иминлек телибез. Син бу сүзләргә һич шиксез лаеклы. Син эш сөючәнлегең, тыйнаклыгың, ярдәмчеллегең белән башкалардан аерылып торасың. Табигатеңнең иң үзенчәлекле ягы әйләнә тирәдәге кешеләрне яратып, алар белән ныклы элемтәдә була белүең. Улың Эмиль белән бигрәк тә тыгыз бәйләнештә, җылы мөнәсәбәттә яшисең. Шундый ачык күңелле, олы йөрәкле булуың барыбызны да сөендерә. Без барыбыз да гаиләң, туганнарың, дусларың, хезмәттәшләрең сине яратабыз һәм шиксез хөрмәт итәбез. Туган көнең котлы булсын. Язмыш синең өчен уңай вакыйгалар, якты очрашулар һәм онытылмаслык хатирәләр бүләк итсен. Тормышың кызыклы һәм бай булып, гел шундый дустана һәм ягымлы булып кал. Шушы юбилей көнең күңелең түрендә җылы һәм якты эз калдырсын. Без сине бик яратабыз.
Кадерле Луиза Салих кызын Мәйдан телеканалыда чын күңелдән котлый. Бәйрәм кәефләре теләп, әлеге җырны бүген сезгә багышлыйбыз. Oyunni küle min gene külmim Oyunның da yemin tapmim ni buldu bilmim Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Min işimde gülpaçotta her çakmaktaylar Kızlar gına ura buzavak yaratmıylar Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Yüreğimnin yanıların hiç düşünmeysiz Aranızdan bir gizni siyemimitsiz Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Yüreğimnin yanıları bir mi tınışlık Söyleşirge söz başlarga jitmi kıyılık Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Hey hey kızlar Siz matur kızlar Siz matur kızlar Sizge anlaşılmay benim hislerim Şulay ötmay yalnız öter benim kişlerim Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Siz matur kızlar nik şayartasız Yüreğimnin yanıların anlamıysız Мәйдан телеканалында яңгыраган җырлар шушы атнада гомер бәйрәмнәрен билгеләп үткән тамашачыларыбызга бүләк булып ирешсен. Кадерле кешеләрегезне рәхмәт сүзләре белән җылытып, араларны тагын да якынайтып, ихлас хатларыгызны Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына җибәрегез. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Һәммәбезгә дә мәгънәле, изле гомерләр кичерергә язсын. Безнең иҗат төркемебез бүгенгә сезнең белән саубуллаша.